Барыс медиа белән булган хәлләр хәзер шундыйрак. Душанбе көне Илсур Раисович Казанның бөкеләре иң аз санда булган Россия шәһәрләре рәтенә керүен белдерде. Ә бит бер дә алдамады. Казанда төнлә һәм ял көннәрендә чыннан да бөкеләр булмый. Һәм Казан моның белән чын мәгънәсендә горурлана ала. Әмма юлларга эш бертеп кар төшеп, әз генә яңгырчылатып үтүгә, бөтен шәһәр дошманга каршы сугышка баскан кебек юлларда чигенмичә тик тора. Татар эстрадасындагы шау-шу әле дә кимеми. Атна иркә өчен аеруча авыр булды. Узган якшәмбедә аның Уникстагы концерты вакытында мина куелуы турындагы хәбәр иреште дип, барча тамашачыларны залдан урамга чыгарганнар. Душанбе иртәсен Элвин Грей яңалыгы ярып керде. Үз инстаграмында ул иркәнең тәрәзәләре ватылган машинасын куйды. Радик сүзләренә караганда, машинага концерттан соң якшәмбе көнне зыян салганнар. Җәмәгать, кар атышып кына уйнасагыз, сәламәтлек өчен дә файдалырак булыр иде. Ә менә машина тәрәзәләрен вату бер дә дөрес адым түгел инде. Хәзер атаның традицион видеосы һәм ул Казан зоопаркы турында булачак. Так, пришли в зоопарк. Вот здесь у нас взгляд Африки, жираф, ага, здесь змея у нас, так, тут попугай, лев, а здесь у нас кто? Оп! Стендны инде алыштырганнар, Африка кешесеннән гафу да үтенгәннәр. Ә менә аның урынына хәзер мөгез борын күзе сурәте куелган ди. Роберт, бу турыда ни әйтерсең? Беләсең, әгәр дә мәсәлән минем фотоны шул стендка куйсалар, үземне юарга яшәргә җибәрсәләр, артык ачуланмас идем кебек. Әмма мин ватанымны яратам һәм моннан әлбәттә бер кая да китмәячәкмен. 5 февраль көнне Алексей Навальный штабы чираттагы тикшеренү нәтиҗәләре белән таныштырды. БДИга әзерлекне тикшерү белән бер рәттән активистлар Мәдәният министры Ирада Аюпованың Казандагы заманча сәнгать галереясын үз максатларында файдалануын да ачыкламакчы булды. Имеш, галереяда министр кызының туен үткәргән. Әлеге яңалык ил буенча Кытайдагы коронавирус хәбәреннән дә тизрәк таралды. Әмма активистлар барып бер генә кичкенә детальгә игътибар итмәгәннәр. Музей сайтында теләгән һәркемнең әлеге мәйданчыкны үз чарасын үткәрү өчен куллана алуы турында әйтелә. Әлбәттә, билгеле бер түләү өчен һәм бәяләре язылган махсус прайс сайтта да бар. 7 февраль Татарстан Республикасы өчен истәлекле көн. 1992 елда Татарстан Республикасының гербы кабул ителә. Без яраткан Ак Барсны филология фәннәре докторы Назым Ханзафаров уйлап тапкан, рассам Рифахриддинов аны сурәтләп биргән. Шул ук көнне республика чын исемен дә алды. ТССР Татарстан Республикасы дип үзгәртелде. Монда республика гимны яңгырарга тиеш иде кебек. Әйе, менә шулай. Барс медиага нигез салучыларның берсе Марат Гараев та күренеп алды узган атнада. Медиа холдингның элекке җитәкчесе үзенең китү сәбәпләрен аңлатты һәм компания хәзер компетентсыз кешеләр кулында булуын сөйләде. Аның кызы Динә исә иркәдән генә чыккан карарларны тормышка ашыруын чынлыкта үзе компания белән идарә итмәвен әйтте ул. Гараев холдингны дәүләт коткара алачак дигән фикерне дә җиткерде. Татар эстрадасы хәзер кризиста диде ул. Әгәр инде бизнес трәкләре дә кризис турында сөйли икән, бәлки каенлы клиплар үткән заманнарда калыр. Күпләрне шок каттырган аяныч хәбәрне дә искә төшерми булдыра алмыйбыз. Җомга кичендә Казан янында бортында Дәүләт Думасы депутаты Айрат Хайруллин булган боралак җиргә ава. Айрат Нәҗипович соңгы 4 чакырылышта да Дәүләт Думасына депутат булып сайланды. 1995 елда республиканың Дәүләт Советы депутаты итеп билгеләнеп, 24 яшендә үк халык тарафыннан сайланган иң яшь депутат булды. Республиканың аграр сәнәгать комплексы үсешенә зур өлеш кертте ул. Айрат Нәҗиповичның гаиләсе, туганнары һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Һәм соңгы яңалык. Шимбә көнне интернетта Татарстан 24 телеканалы алып баручысы тирәсендә зур шау-шу купты. Шелтәрдән кулланучылар аны 200лек һәм профессионал булмауда гаепләде. Без берни турында да сөйләп аңлатып тормыйбыз. Әмма әгәр дә Ирина сезне каналдан куып чыгарсалар, безгә якын да килмәгез. Бездә андыйларны яратмыйлар. Оннан гүзәл дә бер дә риза булмаячак. Дуслар, узган атнаның төп җиде яңалыгы шушылар иде. Киләсе очрашуларга кадәр, газиз татар халкым,